Энергетик мәдәният сарайы сәхнәсендә талантлар фабрикасы балалар иҗаты фестиваль бәйгесенең гала концерты. Фестиваль мәктәпкәчә балалар учреждениеләре арасында 13 ноябрьдән старт алган иде. Талантлар фабрикасында шәһәр һәм район балалар бакчаларында тәрбияләнүче 3 яшьтән 7 яшькәчә 794 малай һәм кыз катнашты. Алар башкаруында жюри хөкеменә 155 номер тәкъдим ителде. Икенче турга шуларның 93-е узган иде. Гала-концертка исә алар арасыннан иң яхшылары сайлап алынды. Җиңүчеләр 6 номинация буенча билгеләнде. Булар ялгыз җыр, вокаль ансамбль, бию сәнгате, нәфис сүз остасы, театр сәнгате һәм концертны алып баручы номинацияләре. Мәгариф, мәдәният идарәсе белгечләре, балалар иҗаты йорты һәм сәнгать мәктәбе укытучыларыннан торган комиссия һәрбер номерны әнә күзеннән үткәрде. Сабиларның башкару осталыгы, сәхнәдә үз-үзләрен тотышлары, репертуарның катлаулылыгы, киемнәрнең номерга туры килүе барысы да исәпкә алынды. Һәм менә ул түземсезлек белән көтелгән җиңүчеләрне игълан итү һәм бүләкләү мизгелләре. Һәрбер номинациядә беренче, икенче, өченче урыннар билгеләнде. Гран-приға исә гала-концертка барлыгы 5 номинациядә номерлары сайлап алынган Урман әкияте балалар бакчасы лайык булды. Җиңүчеләргә диплом һәм кыйммәтле бүләкләр тапшырылды. Талантлар фабрикасы фестивале киләсе елга да булыр дип көтелә.